Сәлам, дуслар, с вами Алсу, а значит, очередной выпуск подкаста «Татарский для продолжающих» проекта «Әйдә онлайн». Ничек хәлләрегез? Ну, слушая меня, ответить вы мне не можете. Кстати, пишите в соцсетях. Я очень рада буду услышать, как у вас дела. А сегодня посвятим наш подкаст стрессу. Он преследует каждый день. От него тяжело спрятаться. И об этом мы хотим поговорить. От стресса тяжело. Он нас съедает эмоционально, физически. Но только мы сами можем решить, поддаваться ему или нет, позволить ему разрушить нас или использовать это состояние для развития себя. Поговорим о том, что мы чувствуем. Татарча. Как мы описываем наше состояние в стрессе? Борчылам. Переживаю. Борчылам. Куркам. Боюсь. Куркам. Елыйм. Плачу. Елыйм. Кычкырам. Кричу. Кычкырам. Ачуланам. Ругаюсь. Ачуланам. Йокым качты. Не могу спать. Йоклый алмыйм. Күп ашыйм. Много ем. Күп ашыйм. Венера не может дозвониться до подруги уже неделю. Алия не выходит на связь, не пришла на встречу с друзьями. Наконец она взяла трубку. Послушайте диалог и постарайтесь ее понять. Алия, сәлам. Кая югалдың син? Нәрсә булды? Берни булмады. Ничек инде берни булмады? Шалтыратмадың, телефонны алмыйсың, кичә килмәдең. Шуннан? Ничек итте шуннан? Мин борчылдым синең өчен. Нәрсә булды? Килимме яныңа? Юк, рәхмәт. Гафу ит, борчылма, Венера. Мин бер атна өйдән чыкмый яттым. Узган атнада имтиханны бирә алмадым. Күпме әзерләнгән идем мин аңа. Имтиханга кергәч, кул аякларым калтырый башлады, башым әйләнде. Укытучыга белгәнемне сөйләдем үзе. Өстәмә сораулар бирә башлады. Бер тирләдем, бер туңдым. Көчкә чыктым бүлмәдән. Укытучы миңа билге куймаган. Киләсе семестрга килерсең, диде. Борчылма шулкадәр. Киләсе семестрда бирерсең. Шулкадәр бетермә үзеңне. Борчылам шул, миңа укуны бу семестрда тәмамларга кирәк иде. Әти тәмамламасаң, укырга акча бирмим диде. Куркам, ничек яшәрмен дип, Венера. Шуңа атна буе елыйм менә. Ярый шалтыраттың әле. Мин сине бик аңлыйм. Хәзер бал белән чәй эч тә, төренеп диванга сузылып ят. Кичкә килимме синең янга? Кил, көтәм. Килештек. Нәрсәдән стресс килеп чыга? Откуда появляется стресс? Ну, как я уже сказала, сейчас стресс у всех только от коронавируса и ситуации вокруг нее. А вообще, важна ли причина, от чего мы испытываем стресс? Всегда надо помнить, что стресс могут вызвать любые физические явления и также внутреннее состояние человека. Неважно, сладкий или кислый или попался арбуз, а может, купюры денег лежат не в том порядке в кошельке, а может быть, их в кошельке вообще нет и непонятно, когда они там появятся. Поэтому давайте составим такой список, который может нас вывести из себя. Салкын һава. Салкын көннәр. Холодные дни. Эссе көннәр. Жаркие дни. Ямьсез һава торышы. Плохая погода. Магнит давыллары. Магнитные бури. Елаган бала. Плачущий ребенок. Күп эш. Много работы. Аз эш. Мало работы. Әти-әнинең авыруы. Болезнь родителей. Этот список можно продолжать. Обратите внимание, одно и то же окружение может вызвать или не вызвать стресс у разных людей. Часто мы переживаем из-за отношений. Как это сказать по-татарски? Дустым белән ачуланыштым. Поссорился с другом. Хатыным белән кычкырыштым. Поругался с женой. Кызым белән әрләштем. Поругалась с дочерью. Әрләштем – это разговорная форма поругаться. Ну что, у нас это был словарик стресса, а сейчас обсудим словарик выхода из стресса. Татарский для продолжающих проекта Әйдә онлайн. Всегда признаемся, что мы устали. Арыдым. Устала. Арыдым. Ял итәсем килә. Хочу отдохнуть. Ял итәсем килә. Телефонны сүндерәм. Выключаю телефон. Телефонны сүндерәм. Биеп алам. Пойду потанцую. Биеп алам. Паркка чыгып керәм. Схожу в парк. Паркка чыгып керәм. Талкыш кәләвә пешерәм. Сделаю талкыш кәләвә. Это татарский десерт, для которого нужны навыки и много времени. Здесь вместо талкыш кәләвә поставьте өчпочмак, бәлеш, любой сложный десерт. Главное – занять себя чем-то и не отвлекаться на проблемы. Ләх булып исерәм. Это разговорное «напьюсь в стельку». Мы в проекте Әйдә онлайн не рекомендуем прибегать к этому способу выхода из стресса, но он существует. Мунчага барам. Пойду в баню. Мунчага барам. Помоюсь в бане. Диңгезгә барам. Поеду к морю. Ну, кто сейчас не живет у моря, наверное, вряд ли сможет поехать к морю. Как я уже и сказала, через несколько лет мы вспомним этот подкаст и поймем, что мы забыли стрессовые моменты. Күп итеп йоклыйм. Пока это самое лучшее, что можно делать в долгие осенние ночи. Күп итеп йоклыйм. Помните, как Алия плакала в телефон Венере, что не сдала экзамен, и у нее стресс? Вечер Венера пришла к Алие. Слушаем. Сәлам, Венера, әйдә түрдән уз. Сәлам. Менә сиңа күчтәнәчкә әфлисун. Сөйлә әйдә, ни булды? Рәхмәт. Шундый арыдым, ял итәсем килә. Укытучы дорфа идеме имтиханда? Нык. Минем борчылганны күреп йомшарса да ярар иде, ләкин ул ачуланды гына. Әйдә, ярар, арыдым бу турыда уйлаудан. Тынычланасым килә. Әйдә берәр җиргә чыгып керик. Кая? Башта берәр җирдә тәмле десерт белән чәй эчик. Аннары бәлки биергә барырбыз. Минем биергә барасым килми. Әйдә мунчага. Әйдә мунчага. В татарском языке есть прекрасные идиомы, которые учат нас не поддаваться стрессу. Бер михнәтнең бер рәхәте. На одно горе одно радость. Зәхмәтсез рәхәт булмас. Нет радости без печали. Начарын күрми, яхшыны танымыйсың. Не увидишь хорошего без плохого. Все это вы можете еще раз почитать, посмотреть и повторить на нашем сайте azatliq.org/eyde. Это урок 24 курса «Татарский для продолжающих». Мы есть во всех соцсетях – ВКонтакте, в Фейсбуке, в Инстаграме, а также в YouTube и Телеграм. Каждый день с нами можете узнать что-то новое и интересное. Изучайте татарский вместе с проектом Әйдә онлайн. С вами была Алсу. Саубуллашам. До следующих подкастов. Thank you.